Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Трансформатор подстанциясы софтан чыккан, бакча җәмгыятьләренең берсендә салкыннарда электрсез калырга куркалар. Балалар хотлары җылылык һәм өмет бирә ди сугышчы. Хәрби хезмәткәр балалар белән очрашты. Диварлар төзелгән, түбә ябылган, ярым ай урнаштырылган. 71-нче микрорайон янында мәчет төзелеше дәвам итә. Тукай районы бакча җәмгыятьләренең берсендә гадәттән тыш хәл булган. Кузнечный бакча шәркәте территориясендә 460 участок урнашкан. Алар утсыз калган. Салкыннар һәм электр энергиясын күп куллану аркасында бердән-бер трансформатор подстанциясы софтан чыга. Нинди чаралар күреләчәк, проблеманы Айзилә Шаймөхәммәтова ачыкларга тырышты. Илдар Әхмәтсәгыйров биредә 90-нчы еллардан бирле яши. Аның сүзләренчә, соңгы елларда электр белән проблемалар яшайган. Гадәттә көз көне өзеклекләр була. Шушы көннәрдә трансформатор подстанциясе эшләми башлаган. Шуңа күрә 460 участок утсыз калган. Яктылык һәм электр уты булмаса бик авыр, бигрәк тә хәзер салкыннар башлангач һәм тиз караңгылангач дип билгеләп үтте Илдар Әхмәтсәгыйров. Ә бит ул барлык хезмәтләр өчен вакытында түли. Начар инде кем тора, семьясы белән, балалар белән ут булмаганда нишлисең, бер кая бара алмыйсың, иртән торасың, ут юк, кич ятасың, ут юк. Начар ул яктан мин үземнең монда теге пешки жакка җылы, бит кеше отоплениелар, ниләр электричество белән яши. Электр белән проблемалар 2-3 ел элек башланды дип билгеләп үтте Кузнечный бакча ширкәте башкарма директоры. Аның сүзләренчә, кешеләр йортлар төзи, җылы идәннәр ясый башлаган. Ә моның өчен киловаттлар исәпләнмәгән, шуңа күрә күбрәк электр энергиясе кулланылган. Нәтиҗәдә җиһаз эшләми башлаган. Шулай ук ут куллану өчен түләмәүче кешеләр дә бар. Аларның гомуми бурычы 244 мең сум тәшкил итә. Хәзерге вакытта Тукай районы башкарма комитеты һәм Шелтәр компаниясе ярдәмендә подстанция белән проблеманы хәл итәргә мөмкин булган. Выделили подстанцию новую, взяли мы ее в аренду. Вот теперь будем оплачивать еще аренду за подстанцию. Ну, все равно электричества не хватит. Подстанция не шибко мощная. И тут не одну надо, две надо ставить. Ераклык зур, узын, 160 метр. Шуңа күрә бу подстанция мондый масштабка исәпләнмәгән дип билгеләп үтте Виктор Шварцков. Хәзерге вакытта җәмгыять идарәсе барлык проблемаларны хәл итәрлек икенче подстанция урнаштыру мөмкинлеге турында фикер алыша. Ләкин практика күрсәткәнчә барлык бакчачыларда моны түләргә әзер түгел. Кышкы чорда Кузнечный территориясендә барлыгы 18 гаилә яши. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Балалар хотлары җылылык һәм өмет бирә. 3нче кушаматлы хәрби хезмәткәр шулай ди. Ул әлегә ялда һәм мәктәп укучылары белән очраша. Ватанны саклаучыларның балалардан гуманитар ярдәм һәм хотлар алулары турында безнең алдагы материалда. Махсус хәрби операция башлангач та ул анда китә. Чаллы сүзләренчә, ул туганнарының эзләре буенча киткән. Аның бабасы һәм абыйсы авиатехник. Я как бы не думал никогда, что не целенаправленно там со школы пытался эту профессию освоить. Ну, волею судеб так сложилось, что вот техник-самолет. Чаллы хәрби хезмәткәрнең ант бирүендә билгеләп үтте, ан гади сүз генә түгел, аны үтәргә дә кирәк. Ватанны, шикләрне һәм мәнфәгатьләрне, туганнарны һәм якыннарны сакларга һәм якларга, сугырчы балаларга хатлары өчен дә рәхмәт белдерде. Аның сүзләренчә, аларны һәр вакыт укыйлар, блиндажларга илгәннәр. Бу балаларга тагы да күбрәк дәрт бирде. Мин солдатка хат язам, телим бәхет, исәнлек, саулык, чтобы алар өйгә яхшы кайтып килделәр.
Солдатка хот язарга балаларны мастер-класста өйрәтәләр. Аны Үзәк район хезмәткәрләре оештырды. Беренче булып открыткаларны 17 һәм 60 мәктәп укучылары, шулай ук Гали Аккош лицее укучылары ясый, соңра каларга башкалар да кушылачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Балалар хотлар яза, өлкәннәр окоп шәмнәре, сухпайоклар һәм башка күп нәрсәләр ясый. Бүген без сезне көмеш волонтер Наталья Цивака белән таныштырырга телибез. Аңа 71 яшь. Көн саен ул мендәрләр ясый һәм аларга тышлыклар тегә. Аларны хастаханәгә җибәрәләр, анда безнең сугышчылар дәвалана һәм реабилитацияләнә. Мендәр махсус материал белән тутырылган һәм госпитальдә кулланыла. Наталья Цивака мәктәп елларында ук хезмәт дәресләрендә тегә башлый. Аның тегү машинасына инде 52 ел. Ул әле дә эшли. Нәкъ менә аның белән волонтер әйберләр тегә. 50-дән артык мендәр һәм тышлыклар махсус хәрби операция зонасына җибәрелгән. Теперь я как бы себя ощущаю причастной к этому всему. Вот. И, значит, мы готовим в основном изделия для госпиталей. Это такие, например, подушечки, косточки, которые необходимы для подкладывания под больную руку, ногу, чтобы она не соприкасалась с поверхностью. Натальяның кызы Мария әнисенә хәрбиләр өчен тегәргә тәкъдим итә. Ул үзе дә эштән калышмый. Волонтерларга коры душ һәм төшке аш ярлыкларын бастырырга булыша. Пост я увидела в статусе у своей подруги, как бы помощь нужно было напечатать, а у меня принтер стоял без дела. Ну, я вот решила, пока есть возможность, напечатать. Яхшы эш берләштерә, шуңа күрә Цивака гаиләсенә битараф булмаган башка чаллы кешеләре дә кушыла. Кемдер оек бәйле, кемдер юуны мунчаласы ясый. Күршеләрне оештыруда Светлый иҗтимагый үзидарә рәисе ярдәм итә. Она вот сказала, вот там необходимость такая. Ну, раз необходимость, значит, мы должны помогать. Всю жизнь помогали люди фронту. И мы такие же активисты. Тиздән яңа гуманитар ярдәм партиясе хәрбиләргә җибәреләчәк һәм шунда ук яңа партияны ясый башларга керешәчәкләр. Чаллылар көч җиткәнчә ярдәм итәчәкләрен билгеләп үтте. Алар әле күп. Айзилә Шаймөхәммәтова, Яна Вальдю, Ленар Султанов, Яңалыклар. 71-нче микрорайон һәм Зур Шилнә янында Изге Ай мәчете төзелеше дәвам итә. Төзелеш эшләре бу урында 2016 елдан башлана. Эшчеләр нигез салганнар, диварлар төзегәннәр, түбә ясаганнар, ярым айлар урнаштырганнар. Хәзер мәчеттә бизәү эшләре алып барыла. Гышат Закирова 10 елдан артык шул хезмәтне башкара. Эш ошый, нәтиҗәгә карау аеруча рәхәт дип сөйли ханым. У нас отделочные работы закончились. Сейчас мы собираемся в таком этапе. Сейчас собираемся декоративное покрытие делать. Вот для этого у нас осталось вот сейчас окна, потолки обклеить. Газ поступает, с улицы. Җәй көне мәчкә газ һәм су кертелә. Эчке эшләр алып барылганда алар идәнне җылытуга һәм биналарда кирәкле температураны саклауга кулланыла дип сөйли имам Фәрит Шакиров. Ә менә бу батареяларны намаз залына, стенага урнаштыру планлаштырыла. После завершения малярных работ у нас намечается электрооборудование, такие работы, все лампочки, все светильники будут установлены. Потом будет внутренние работы, будут возиться внутри купола. Зур Шилнә һәм 71-нче микрорайон янында урнашкан мәчет бирдә яшәүче халыкның акчасына төзелә. Төзелеш башланганнан бирле алар урта көч белән 10 миллион сумнан артык акча җыйганнар. Ярдәмне хәзердә күрсәтергә мөмкин. Барлык эшләрне киләсе елның көзенә тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Сум Колесов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Продсклад Победа. Пломбир с печеньем шоколадной глазури с арахисом 39,90. Мини-круассаны с шоколадом Монтиоса 97 рублей. ОАО «Энерговентиляция». Срочно требуются монтажники на монтаж и демонтаж систем вентиляции, электромонтажники, инженер ПТО. Зарплата достойная. Телефон 32 47 75.